Ганс Христиан Андерсенның «Борчак өстендәге принцесса» әкиятен укыйбыз. Яшәгән ди бер принц. Менә аның өйләнер чагы да җиткән. Ул бары тик принцесса гына өйләнергә теләгән. Тегендый-мондыена гына түгел, иң гүзәленә, иң чынына. Бөтен дөньяны урап кайткан ул, әмма үзенә кәләш таба алмаган. Принцессалар күп булган анысы, тик менә аларның чынмы түгелме икәнлеген ничек белергә? Менә шулай итеп, безнең принц буш кул белән кайтып кергән һәм кара кайгыга калган. Бигрәкләр дә чын принцессага өйләнәсе килгән шул аның. Бер көнне кичен көчле давыл чыккан. Яшен яшнәгән, күк күкрәгән, чиләкләп яңгыр коя башлаган. Кинәт кемдер сарай капкасын кага башлаган һәм капканы ачарга карт Король үзе чыккан. Капка төбендә принцесса тора икән. Я Хода, нинди хәлгә калган ул? Яңгыр суы кызның чәчләреннән күлмәгенә, күлмәгеннән аяк киемнәренә ага икән. Шундый чыланган мескенгәй. Әйтерсең, әле генә елгадан тартып чыгарганнар үзен. Җитмәсә, нәкъ менә үзенең чын принцесса булуына ышандырырга тырыша бит әле. Ярарсың, белербез кемлегенне дип уйлаган карт королева. Ләкин бу хакта берәүгә дә ләммим бер сүз әйтмәгән. Ул йокы бүлмәсенә кергән, караваттан бөтен ястык мендәрләрне идәнгә ишеп төшергән дә, коры такталар өстенә бер бөртек борчак куйган. Аннан соң ул борчак өстенә 20 ястык белән каз мамыгыннан ясалган 20 түшәк игән. Менә шул урынга йокларга салганнар да инде принцессаны. Иртән аның ничек йоклавы белән кызыксынганнар. Ах, искиткеч начар, дип зарланган принцесса. Төн буена ник бер генә тапкыр булса да керфек кагыйм ичмәсәм. Нинди урында йоклавымны мин беләм дә, бер Хода үзе генә белә. Миңа бүген таш түмгәкләр өстендә ятканмындыр сыман тоелды. Бөтен тәнем булай күгәреп чыкмас иде юкса. Ах, бик начар йокладым мин, бик начар. Шунда барысы да аның чын принцесса булуына ихластан ышанганнар. Шулай булмыйча, кечкенә генә бер борчак бөртеген 20 кат ястык белән 20 кат түшәк аркылы туйган бит ул. Бары чын принцесса гына шул кадәрле иркә булырга мөмкин. Һәм принц аңа өйләнгән. Теге борчак бөртеген музейга озатканнар. Алай-булай ялгыш берәрсе алмаган булса, ул бүген дә шунда торадыр әле. Менә бит, нинди хәлләр дә була бу дөньяда.